1 декабрда физик затларның көшемсіз милекке, жерге, транспортқа 2020 ел үшін салымнар төлеу вақыты тәмамлана. Татарстан радиосының иртәнгі турдан туры эфир тапшыруы салым төлеудегі яңалыкларга, ташламаларга, салым белешмәләрен җиткерү формаларына багышланды. 5 санлы район ара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Чайдуллин барысы турында да тәфсилләп сөйләде, салымнарны төләүдә тыңлаучыларны борчыган катлаулы сорауларга җаваплар бирде. Студия кунагыннан без дә телевизор караучыларны кызыксындырган кайбер сорауларга җаваплар алдык. Мөнир Әмирович, хәерле иртә. Салымнар төләү турындагы белешмә хәбәр нинди алымнар белән җиткерелә? Салым төләү турында белешмә хәбәр ике төрле усул белән җибәрелә. Беренчесе, физик затлар Федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинет ачкан очракта аларга җибәрелә электрон рәвештә үзләренең шәхси кабинетларына һәм бу очракта инде кәгазьдә җибәрү каралмаган закон буенча. Һәм икенче усулы ул инде кемнең шәхси кабинеты юк, аларга почта бүлекчәләре аша кәгазьдә салым төләү хәбәрләре җиткерелде. Интернетта салым төләүче физик затның шәхси кабинетін ничек ачарга? Шәхси кабинетны ачу бу ирекле рәвештә каралган һәрбер салым төләүче теләгән очракта шәхси кабинет ача ала. Бу шәхси кабинет Федераль салым хезмәте сайтында налог.gov.ru адресы буенча безнең сайт урнашкан. Һәм аның ачуның ике төрле юлы бар. Беренчесе, теләсә кайсы салым инспекциясенә кирип логин, пароль алырга кирәк бер тапкыр. Без аны тиз арада эшләп бирәбез. Моның өчен шәхсән үзенә килеп паспорты белән килергә кирәк салым инспекциясенә һәм логин, пароль алып була. Икенче юлы шәхси кабинетка кирергә мөмкин ЕСИЯ аша дип әйтәбез инде. Бу единая система идентификации, аутентификации дигән аббревиатуралар буенча кирергә була. Моны инде күп функцияле үзәкләрдән алырга була. Менә шу юллар белән физик зат үзенең шәхси кабинетін ача ала. Әмнә интернеттан файдаланмаучыларга, бигрәк тә өлкәннәргә яки инвалидларга нишләргә? Монда инде интернет белән эшләү ул шулай рәвештә кем булдырала ул эшләй, мөмкин дә яшьләр күбрәк инде куллана интернетны шулай бит. Әгәр дә куллану булмаса, инде мөмкинлек булмаса, бу очракта монда кәгазьдә мөрәҗәгать итәргә була, безгә мөрәҗәгать язып җибәрергә була. Почта бүлекчәләре аша яисә үзеңә кирип мөрәҗәгать калдырырга була. Һәм без инде билгеләнгән вакытларда әлеге мөрәҗәгатьләргә кәгазьдә җавап бирәчәкбез. Ләкин шуны әйтәсе килә, мөмкин дә инде интернет заманында безнең көннән-көн интернетны электрон рәвештә куллану алга таба бара, һәм инде безнең шәхси кабинет ачучылар да күбәя, һәм шулай электрон хезмәтләрдән куллану безнең бит бар инде менә дәүләт порталлары, алар аша күп функцияле үзәкләр аша мөрәҗәгать итәргә була. Моның төрле юллары бар һәм салым өлкәсенә булган сорауларга тиз арада аңлаешлы җаваплар алу мөмкинлеге тудырылган. 1 декабрьгә кадәр салым белешмәләре килмәсә, салым төләүче нишләргә тиеш, пени билгеләнәме? Битне белеп торабыз, һәрбер безнең милек хуҗасы елга бер тапкыр милек салымын түләргә мәҗбүри. Бу безнең Россия Федерациясының конституциясендә, тип законында язылган 57-нче маддәсендә әлеге беркетмә бирелгән. Һәм инде без үзебезнең милегебез була торып салым килмәгән чакта борчылырга тиешбез һәм уйланырга тиеш, ни өчен килмәгәнен. Шуңа күрә монда мөрәҗәгать итәргә була салым инспекциясенә. Аның бердәм контакт үзәк телефон номеры бар, бик җайлы һәм уңайлы анда шалтырату мөмкинлеге. Номеры аның 8800 222 222 2 номеры. Әлеге номерга шалтыратып тулайым җавап алырга була. Кирәк очракта инде теләсә кайсы салым инспекциясе белән таштыру мөмкинлеге бар һәм инде сезгә җавап бирәчәкләр салым төләү кәгазьне өчен килмәгәнен. Ул яисә 100 сумнан азрак исәпләнгән булган очракта, яисә артык түләнгән салымнар булып инде, ул салымнар түләнәсе салымнар өчен менә беркетелеп зачет ясалган булса, ул вакытта салым төләү хәбәрләре килми. Ләкин шулай да төләү вакыты җиткәнче 1 декабрьгә хәтле әлеге сорауларга ачыклык кертергә кирәк. Кайсы категория кешеләр салым ташламаларыннан файдалана? Бу инде беренче датта пенсионерлар, безнең инвалидлар. Biz шуны әйтеп битәргә тиешбез, пенсионерлар безнең азат ителәләр милек салымыннан, бер төрле милектән, бер йорттан, бер фатир яисә бүлмә, бер гараж яисә машина урыны һәм шуңа өстәп 6 сутый җир салымыннан азат ителәләр. Бу очракта без әлеге хәбәрне алабыз пенсия фондыннан, кемнәр пенсия яшенә җитте, яисә пенсия алдындагы яшьтәге гражданнар турында. Шул алган хәбәр нигезендә салымнарны исәпләп,
исәпләгәндә ташламаларны автоматик рәвештә бирәбез. Мөнир Әмирович, салым түләүдә четерекле проблемалы сораулар туса, кемгә кая мөрәҗәгать итәргә? Әгәр дә сорау туа икән, иң җайлы юлы шалтыратырга кирәк. Әйтеп киттек, тагын бер тапкыр кабатлыйм, безнең бердәм контакт үзәге бар, аның телефоны бик җайлы, 8-800-222-222-2 номерына шалтыратырга була. Әгәр дә инде язма рәвештә аласыз килсә, язма рәвештә безгә хат җибәрергә була. Аның иң уңайлы җайлысы шәхси кабинеттан язма рәвештә безгә мөрәҗәгать итәргә була. Идән чыкмыйча кына җибәреп, һәм без аңа кыска вакытта 20 көн эчендә җавап бирәчәкбез. Әгәр дә инде шәхси кабинет булмаган чиракта, язма рәвештә безгә яшьсә үзеңә салым инспекциясенә кертеп чыгарга, яшьсә почта бүлекчәләре аша җибәрергә була. Монда да шулай без кыска вакытта, ләкин инде 30 көннән дә артмаган вакытта без сорауга кагылышлы барлык җавапларын да җиткерәчәкбез салым түләүчегә. Мөнир Әмирович, эчтәлекле әңгәмә өчен зур рәхмәт. Сез 5-нче санлы район ара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә карадыгыз.